Kadar 2 atna vaqt bulsa da madani üzəklerde Яңа ел тамашалары башланып китте. Шуларның берсе хакында сөйләшер өчен без үзебезгә кунакка Татарстанның халык артистына әзерләнүче атказанган артистыбыз Ләйсән Мәхмүтованы чакырдык. Без сиңа алданып исемнәрне бирә торабыз. Мими бик шат. Чөнки без инде яшерен батырын түгел, без туганнан бирле син шундый Ләйсән. Без инде үсеп җиттек, ә син һаман шундый Ләйсән. Күз тимәс. Аллага шөкер. Моның сыры нәрсәдә Ләйсән? Нәселдән килә, Нәселдән дә килә. Иҗат эше белән кайнагач, бәлки шушындый кыяфәтләр чыгалыр инде, матур кыяфәтләр. Бүген көндә нәрсә белән мәшгульсең? Гомумән менә шу пандемиягә бәйле вазгыятьтә безнең әле күрешеп кунакханәдә әңгәмә корган юк иде. Бу юнәлештә эшләр ничек бара һәм тамашачы белән бер-берегезне сагынырга өлгерәсезме яки сез күрешеп торасызмы? Без эшлибез, рәхәтләнеп, җәйлеп туктаганыбыз да юк. Бөтен пандемиядә була торган теге кагыйдәләрне ясап, без эшлибез. Хәзер үзебезнең нибез булгач инде. Чулпан үзәге булгач, репертуар туплыйбыз бит инде. Шуңа күрә мюзикллар, әкиятләр, музыкаль спектакльләр, концертлар бездә нәрсә генә юк. Олылар өченме, балалар өченме ничек? Олылар өчен дә, балалар өчен дә. Урысча да, татарча да. Инглизчәдә хәтта классик әсәрләр дә бар. Менә шундук әлеге үзәк ачылганны инде аны президентыбыз ачты, ремонт бик матур итеп ясалган, ул шундый уңайлы. Ләкин инде тамашачы килү белән инде халык әйтсә, хак әйтә диләр бит инде. Ерактарак кеше йөрмәс инде дип киресен сукалаучылар да булды. Йөриме кеше менә иң мөһиме шул. Метро бит аның кырыенда. Самый үзәк бит инде, анда менә хәзер өйләр төзегәннәр, матур иттереп, анда ул бит инде үзәккә әйләнде. Ул элек менә шуны ишетәсе килә, рәхмәт. Килегез безгә, бездә бик матур, бездә. Без әкренәп менә шулай халыкны туплыйбыз, алар менә өйрәтәбез, аны бит өйрәтергә кирәк. Тәрбияләргә кирәк. Матур менә ниләргә килегез, чараларга килегез дип. Менә чара дигәннән Яңа ел тамашасы нәрсә була анда, ниләр була? Ни өчен без килергә тиеш? Бездә бик күңелле була. Чөнки беренчедән сценарийны үзебез язабыз, безнең артистларыбызны белеп, нәрсә уйный алалар, ничек. Кем нәрсәгә сәләтле. Шуңа күрә юморны тоже әзрәк шамалыйсыз бит, безнең юморны инде, безнең рәхәтләнеп, халыкка шатырлык иттереп, халык көлсен дип, тәртипле иттереп, ләкин юморы көчле булачак. Әзгенә сөйләп җибәрәм, менә юнәлешен басалан. Яңа ел алдыннан, әлбәттә бит инде артистлар, чыршыларда җырлыйлар. Кыз бабай, кар кызы, корпоративлар турында. Кыз бабайның теге аягы әзгенә чүчүт кенә авырттыра да, кар кызы моны чанада өстерәп җыри бөтен шәһәр буйлап. Рәхәтләнә икән, кыз бабайның уйнаучы. Рәхәтләнә, үзе сүгә инде шуны. Син, менә яшь чакта нинди идең, хәзер нинди булдың? Машинаң да эшләми, мин син чанада өстерәп җырыйм дип ачу килә инде моның. Кыз бабай әйтә инде, менә мин чыннан да кыз бабай булсам, менә минем таягым тылсымлы булсын иде дип, менә шулай таяк белән бер бәрә дә, менә шушыннан башлана инде, тылсым башлана. Син әлеге тылсым башлангач, нинди образга, нинди персонажга үреләсең? Менә килсеннәр дә карасыннар. Әйбәт. Мин кар кызы түгел. Персонажына шундый рәхәт әйтмим, килегез менә карагыз. Кыз бабай кем булачак бәлки, ансын. Менә безнең мин аны күп иттереп әйткәнем бар, безнең артистлар шундый талантлы, алар күп кырлы менә талантлы, алар хәтта драматик артистлары дәрәҗәсенә менә җитәләр тиздән. Менә без этәрәбез аларны. Алайса бөтен серләрне ачмыйбыз. Юк, әйтә алам. Кыз бабай чын була бит инде, кыз бабай. Юк, менә кар кызын әйтәм мин сезгә. Кар кызын әйдә. Алсынсыңга Килегез. Менә Ләйсән Мәхмүтова Яңа ел кичендә, Яңа ел төнендә гадәттә ничек үткәрә бу бәйрәмне? Ничек каршылый Яңа елны? Мәхмүтова ничек кенә үткәрми. Эшләп тә, илә ял итеп тә, төрлечә була инде. Менә быел нәрсә булыр, даже әйтә алмыйм, чөнки көн сайын нәрсәдер үзгәреп тора. Көн сайын нәрсәдер өстәле теге пандемия дигән булабыз, барыбер менә планнар килеп чыга бит. Ничек туры килә инде? Насыбы ничек була?
Алдан сен план құрып, бұл күнні нәқ мына шылай екен Жоқ, деп. мына қазір олай яшап болмай. Эле күлтеге, мына мен бұл күннәрні ішлейм, мен бұл күнні, мына қазір олай болмай теге. Лейсан шушында, мына тезгіне қойып шығарға керек. Eyde мына мұнда түшірге керек, eyde мына шундай рахат. Менә шундый кешеләр бар. Бер кешегә мәсәлән алдан план куеп кырып куярга кирәк, әзерләнергә кирәк. Бар менә спонтан кешеләр. Шалтыраттың, әйттең, все, ул уже юлда дигәндәй. Заманнар үзгәрде. Минемчә хәзер теге менә планнар кыра торган кешеләр дә хәзер Мобиль булырга кирәк. мобиль, менә вакыт шундай хәзер. Тиз-тиз уйлый торган, тиз-тиз фикер итә торган, һәм җавап бирә торган. Җәйле булмый. Әфәрин, біз сенің мына шул ташып тұрған энергияң белән очрашуга бик шатбыз. Ол киләчәктә дә шулай ташып торсын. Бу инде бәйрәмнәр, шаралар инде ни бары ничә көн генә калган яңа елны каршы алырга, исән-сау эшләп чыгарга язсын. Тамашачылар тулып торсын. Сездә дә, бездә дә, аларда да, бөтенебездә дә. Чөнки минем киләсе ел, минем тигр елы. Минеке дә. Мин сиңа катлыйм. Бара икесе ике төрле кеше. Берсен әйтеп була, юлбарыс, икенчесе. Мин тыныч юлбарыс. Мин тыныч юлбарыс. Бактыра. Түзеп ятып кана килеп төшли торган юлбарысмыз.